Шушында без бүген сезнең белән Сәрдә авылына экскурсиягә килдек. Сезне ни өчен алып килдем инде мин? Сез инде безнең әдәби аланда әдәби алан проектында катнашучы иң өлкән, иң әйбәт, иң тырыш балалар булдыгыз. Шуның өчен без бүген сезне шушында ял иттерү максатыннан Сәрдә авылына алып килдек. Ул безне моның төп оештыручысы дисәң дә була, Марат абыегыз. Марат абыегыз белән бергәләшеп һәм мәдәният йорты белән шушында без бүген әз генә ял итәчәкбез. Ә хәзер сезнең белән әйдәгез кереп киттек ял итә. Сезнең каршыда балалар нәрсә бу? Кемнәр таный? Бал корты. Әйе, бал кортлары. Күпме бал кортлары? Моның хуҗасы шушы Сәрдә авылында яшәүче Рамил абыегызның кортлары болар. Менә кыш көне булса да, алар шундый матур итеп яз килгәнен сиздереп очып йөри башлаганнар. Безнең менә шушы язгы урманга болар инде ямь өстәп торалар. Күрдегезме? Кемнәр курка бал кортыннан? Бал кортлары кайбер кешеләргә инде ул файдалы булса да, кайбер кешеләргә аллергия дә бирергә мөмкин. Шуңа күрә бал кортлары янына килеп күп авырулардан файдалы. Аларның инде үлгән кортларын да кайнатып эчәләр. Төрлечә кулланалар. Я вот этого, который... Әйе, әйе, һәрбер синдә алар әни корт була бит инде, әни корт аларны инде үз артыннан ияртеп йөртә инде. Чыгып та китәләр. Менә күрдегезме? Матур итеп инде алар үз ояларында чыгып кына алар инде җәй көне чәчәкләрдән баллар җыеп, шушында ояларына алып кайталар. Әйе, аның Карагыз әле, кызлар. Мәгез әле. Иснәп карасагыз, бу агачтан нәрсә исе килә микән? Сагыз исе килә инде ана. Менә иснәп карагыз әле үзегез тотып. Тәмле ис киләме? Тамчылар. Агачка кунып чыпчыклар чыелдашалар. Яшькелт кара сыерчыклар әй җырлашалар. Яз, яз, яз җитә, тәрәзәне ачтылар. Тык, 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 тык итә, тамчылар. Менә безнең яз турында нинди матур җыр балалар. Әйдә русча, хәзер безнең менә Хаҗирова. Әйдә русча. Мәрьям безне матур иттереп шигырь сөйли. Әйдәле бу якка карап бас. Тезелеп бастык. Җырлый, ярар, җырлый, пускай җырлый. Әйдә. Кычкырып яме. Мондарак кил. Мондарак кил. Әйдә, матур итеп. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сине к нам летит. С нею солнце краше и весна милее. Проще без дороги, нам привет скорей. Дам тебе я зерен, а ты песню не спой, что из стран далеких принесла с собой. Молодцы, молодец. Калган уку елларында 5 ел укып бетергә. Мин ел төп бушанмага киләсе елга тагын киләм мин. Әйдә, хәзер барабыз. Кыш бабай инде яз килгәч сезнең белән саубуллашырга килгән балалар. Безнең бит инде яз килә, яз көне инде. Нәрсә дибез? Нәрсә әйтеп алабыз? Бабай, бабай сезгә. Әйдә, бер икегез кар кызына шигырен дә сөйли торсын инде. Шигырь сөйли. Әйдәгез әле. Белмисезмени? Әйдә сөйлә, кил әле. Әйдә әле. Кычкырып, Кычкырып, яме. Изге ел үтеп бара, көтәбез Яңа ел. Рәхмәт сиңа, Кыш бабай, котлы булсын Яңа ел. Ай, балалар. Тагын кемнәр белә? Әйдә, әйдә. Кил әле, Бабай кычкырыйк әле. килгәнче сөйләп калыйк әле балалар, Әйдә әйдә. әле. Кычкырып. Дуслар бергәләп Яңа елны Әнә Кыш бабай белән кар кызы килгән безнең Кыш бабай килгәч, балалар да бүләк тә, Яңа елда чыршы аша, моң бөтен сөйләп тә, Яңа Бабай Ай, молодец. Әйдә тагын. Әйдәгез, җырлыйбызмы? Ни әйдәгез? Әйдә кычкырып бер генә куплет ямегез балалар. Әйдә. Маленькой елочке холодно зимой, Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Безнең яз көне кошлар килешкә аларга бит инде шәһәрдә оя кора алмыйлар бит инде. Шуңа күрә авылларда менә шулай итеп матур итеп аларга өй төзеп куярга кирәк. Өйне төзегәндә аның бит инде урнаштырырга да белергә кирәк. Аны урнаштырганда төньякка каратып урнаштырса, төньяктан кошларга җил килә торган була. Шуңа күрә төньяк көнчыгышларга каратып урнаштырырга кирәк кош ояларын. Аны әз генә генә, менә хәзер Зөлфия язып бирә дә, мин сезгә күрсәтәм. Әз генә генә кошны оясын урнаштырганда турыга гына түгел, менә болай әз генә генә кәкрегә каратылып урнаштырылырга тиеш. Ни өчен дип беләсез? Менә монда кошларга җил, яңгырлар, карлар кермәсен өчен. Әле бит безнең алда сыерчык бураннары буласы бар. Шуңа күрә әз генә менә шулай урнаштырылырга тиеш. Һәм инде аның биеклеге дә тәбәнәккә куйсаң бит инде кошның оясындагы бәбкәләрне мәчеләр алырга мөмкин иде. Ә югарыракка куйсаң, кошлар бала чыгаргач очып кайта икән инде, җим белән алар инде арырга мөмкин аны менгергәнче. Шуңа күрә урталыкны сайлап алып урнаштырылырга. Балалар, кош оясының эче шома булмаска тиеш дибез, чөнки шома эчлекле булган. Ура! Ура! Менә. Во! Күрме? Юк, кәкре. Кәкре. Үзе ясаган урман. Яра, нормально. Яра, яра. Нормально, нормально. Чуть, чуть кенә кирәк. Яра, Рәҗәп. Тәрти, тәрти. Менә без бүген кошларга саваплы эш эшләдек инде. Аларга өй салып бирдек. Бөтенебездәге без инде кошларга озын гомер телибез. Менә матур итеп безгә матур язлар алып килсеннәр, тыныч язлар алып килсеннәр. Шуда менә Рамил абыегыз безгә чучело дип йөртелә инде ул, ясап куйган без килешкә. Бу инде безнең халыкның бәйрәме булмаса да, без инде һәрбер халыкның йоласын хөрмәт итәргә тиеш. Болар инде масленица дип атала, менә керәшеннәр, керәшеннәргә хас бәйрәм инде ул. Бездә Нәүрүз булса, аларда керәшен бәйрәме дип атала. Шуңа күрә матур итеп кенә менә Рамил абыегыз хәзер. Кычкырмыйбыз, тавышланмыйбыз, матур итеп кенә карыйбыз. Бөтен изге теләкләрегезне теләп торасы. Төшерәм ич балалар, ну, кояш бит әле. Нәрсә соң аның мәгънәсе? Мин белмим бит аны. Әйдә сөйлә син, кар кызы. О, китте менә хәзер. О, ура! Нам никто не поверит. Вау, матурмы? Матур янамы? Һа? Бөтен начар уйларны алып китсен дип менә карап торыгыз инде. Һәм менә кыш китә киләсе, кыш китә. Кыш китә, хәзер яз килә. Кыш белән язның аерылуын менә билгеләп үтә торган тагын бер йола инде бу. Кыш китә, яз килә. Инде менә бөтен бөтен калды дип Юк инде менә крест, крест бит инде. Крест. Ашасы түгел. Автобуста да ашмыйбыз, ишеттегезме? Кыш бабайны сезнең белән саубуллашып киткәндә бүләк биреп китә балалар. Ул инде яз килсенгә, яхшы иттереп сезне Икенче елга да дип килсен килә. монда Юман бабай. Киләсе елга да бабайны чакырып калыгыз. Менә шушының белән Кая синеке? Барма, барма. Булды, булды. һәм яз килә. Ярар. Ашмыйбыз. Ашмыйбыз, аңлашылдымы? Ашмыйбыз, нәрсә икәбез? Кыш бабай белән кар кызын үбегез инде. Әйдә кыш бабай кар кызы. Монда килегез инде. Өчен язгы урманда безгә бик эчтәлекле һәм яхшы экскурсия ясаганнар өчен, тәмле-тәмле пылаулар өчен, тәмле-тәмле коймаклар өчен без инде чын күңелдән менә Рамил абыегызга, Марат абыегызга һәм инде безнең кар кызына чын күңелдән рәхмәтләребезне әйтик әле. Менә бик күң Фәнил абыегыз менә безнең белән инде бәйрәмнең башыннан ахырына кадәр йөрде. Аны дагы бик зур итеп рәхмәт әйтик. Сезгә бүгенге бәйрәм ошадымы, балалар? Әйе! Без сезне бит инде аера чаналарда утыртып йөрттем. Менә шундый күңелле бәйрәм булды. Моннан соң да безгә бәйрәмнәрне оештырсыннар, без килергә һәрвакыт әзер. Сез инде тырышып укырбыз дип сүз бирәсез инде. Һәм инде күчтәнәчләр әзерләгән спонсорларыбызга да бик зур рәхмәт. Балалар исеменнән һәм үземнең исемнән дә. Безгә бәйрәм бик ошады, бик зур итеп рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Әйдә. Сау, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.